Nurlat юмор ысталары үз тамашачысын көтә. Бүген һәм иртәгә шәһәр мәдәният сарае сәхнәсендә кыстыбый юмористик шоуда катнашучылар Нурлатлыларга яхшы кәеф кенә түгел, тагын башка нәрсәләр дә бүләк итәчәк. Ә менә нәрсә икәнен безнең хәбәрчеләребез сәхнә артына кереп белергә тырышты. Декорацияләр, костюмнар, реквизитлар барысы да концерт программасы башланганын көтә. Хәзергә соңгы репетицияләр бара, сәхнә хәрәкәтләре чарлана, мизансценалар урнаштырыла. Шоуда катнашучылар, алар арасында профессионал артистлар юк диярлек, бик теләп премьерага әзерләнә. Гүрләп уза репетицияларыбыз бик күңелле, эшләребез ката көлә-көлә. Шул хәтле рәхәт, менә күңелле. Настроенияларыбыз күтәрелеп кайтабыз инде. Һәр көнне киләбез, бик яратып йөрибез. Шул хәтле рәхәт, бергә җыелып, бер гаилә кебек тамашачыларны көтеп калабыз. Проблемаларны онытылып, шулай идеге мәшәкатьләрне онытып, рәхәтләнеп ял итеп китсеннәр дип өметләнәбез инде. Мин анда җырлыйм да, биим дә. Миңа кыстыбый бик ошый, әтигә дә ошый, әнигә дә ошый. Сез дә килегез. Әлбәттә, кайберләре дулкынлана, чөнки аларга беренче тапкыр зур сәхнәдә чыгыш ясыйсы. Әмма программа режиссеры Илшат Гайсин үз труппасына ышана. Безнең Нурлатның талантлы егет кызлары, шуңхалык дәртлеләр, шуңхалык кызыклар, шуңхалык шаяннар безнең яшьләр икән Нурлатыбызда. Безнең менә кыстыбый коллективында алар 26 кеше. Аллага шөкер, без шуңа бик шат. Һәм инде Аллага шөкер шундый концерт оештыралар инде ул безнең тулаем. Кызык музыклардан тора, җырдан тора, биюдән тора. Безнең тамашачыбыз бик тә кызык булачак дип өмет итәбез. Залларыбызда тулыр дип өмет итәбез. Инде ярты заллар сатылды, билетларыбыз. Аллага шөкер, Нурлат халкыбызны ихтирам итә, ярата икән. Кыстыбыйыбызны карап киләләр икән. Алланың рәхмәте яусын. Тамашачыларны Сәмигулла Рәхмәтуллин көенә һәм Фәүзия Кәлимуллина сүзләренә махсус кыстыбый өчен язылган яңа хит көтә. Ә менә башка сюрпризлар турында әлегә әйтми торабыз. Барысында бүген яки иртәгә шәһәр мәдәният сараена килсәгез, үз күзләрегез белән күрә алырсыз.